Topşırığımızın icad terkemi bilen Cumhuriyetimiz boylap şaktı yıllar gizdik. Büyüktav rayonunda da bulgan var. Ama bu jirlikning Sosmaq degan avuli barlığın biz eli bilmeydik. Bilmesteydik muğayın. Şuşu avulda yaşavşı Hafizovlarning ilken ulu Niyaz bizni qonaqqa chaqirmagan bo'lsa. Qonaqqa degach biz endi bo'sh qo'l bilan yermaymiz. Kuchtanashga degan ipimiz de o'zimiz bilan kameralarimizni da qoldirmadik. Hem endi xo'jalar bizni ulu yo'ldan 50 qo'yan ko'zlab olib, qopqa diplarına o'xshig'ib qarshi olalar ekan. Sog'larmisiz? Halleringiz nechik? Beyget Allah'a şükür. Qopqa dibine o'xshig'ib o'tirgansiz ekan, qarshi olaylik deb. Rahmet sizge jıraqçılardan Ulu yo'l bundan ko'rinib turadi. Avulumuz büyük motor Allah'a şükür. Әкияти табиғатлы авыл бу. Қалқулыклары, шишмәләре, бұрмаланып ағушы инеш елгасы, шымырт аланы барысы да үз орынында. Яңа йортларның төзелүе бу җирлектә әле өмет белән яшәүче яшьләр хакында сөйли. Гөлсинә һәм Расих Хафизовларның нәсел-нәсәбәсе шушы төбәккә бәйле. Алар ата-бабалары сыман үз җирендә үз җырың дип тәрбияләнгән. Шайдулла батырлары белән дан тоткан Сабан туйлы авылларында төпләнгәннәр. Менә шул Сабан туйларында танышып китеп, Сабан туйларында бергә мотор итеп очрашып. Кемнең кемгә күзе төште икән беренче? Мин аны инде күптән карап йөридем инде. Семьялар әйбәт, гаиләләр. Ике балалы гаилә, 10 балалы бит. Булган кешеләр, кызлары бик әйбәт, малайлар бик әйбәт, Аллага шөкер. Шуңа да кызыгып танышканмындыр инде. Гармончы егет булгач, иң тәүдә шул гармонның гашык иткәндер әле син апа. Bilmим. Авылдан китү дигән уйлар булмадымы? Юк, булмады, андый булмады. Тепшик бала булгач инде жыртты нигезен таратырга ярамый дип. Авылда менә шулай инде һәрбер кешедә бит инде 4-шәр, 5-шәр, 6-шәр, 7-шәр, 8-шәр, унар бала тепшик балага тепшиксе каладыр инде жыртта инде. Тепшиге. Нигездә төпләнү бик җаваплы карар. Кайната-кайнана белән килешеп яшәү генә түгел, туган тумачаны кунак итеп, килем тишемнең күңелендә күрәсе бар. Йорт җирне карап торуда яшь гаилә җилкәсендә. Расих агай белән Гөлсинә апа шушы мәшәкатьләрнең һәрберсен аңлашып үткәннәр. Якыннар бергә җыелырга уңайлы булсын дип зур итеп салган йортларында бүген дә капка киләсе гел җырлап тора. Ихатага кергәндә дустана рәвештә гердә атлы этләре дә матур гына каршылый. Өй тирәсе чәчкәгә күмелгән. Монысы иремнең үтенече. Ул чәчәк ярата. Мин тәрбияләп үстерүче генә дип шаярта. Йорт эчендә кунак белән күрешүнең күңелле вазгыяте. Хатын-кыз табын хәстәрләү белән мәшгуль. Балалар үз уңышларын уртаклашырга ашкына. Ул арада безне чакырган улы әңгәмәгә әзерләнә. Дәвәтиләр исә оныклары белән репетициягә кереште. Расих абай, яшьләр белән тормыш җырында шулай бергә җырлап буламысың, оныклар белән? Була. Була җырлыйбыз, уйныйбыз да, җырлыйбыз да, Аллага шөкер. Бабай сезнең белән бер адымдамы, бер агымдамы? Бер агымда. Кушылып уйный аламы? Күбесен Тырышам инде. Кем кемгә кушыла? Давайте безгә. Киләмчеме бит инде бер-беребездән тыңлап, шулай итеп уйларга кирәк, слух белән уйнарга кирәк. Бергәләп шулай яшәшисезме соң кызыгыз белән? Кыз белән дә, килен белән дә яшибез. Аллага шөкер, алар кайтышка шул нәрсә дә булса, бер нәрсә балалар әйтә дә инде. Дәвания бу аны гыбәдия пешерик. Я испишмак пешерик, бәриш пешерик. Не бергәләшеп аннары. Алдан заказ биреп куялар инде. Алдан заказ биреп куймыйлар, кайтпаш әйтәләр алар. Нәрсә ашыйсызлар килгән. Инде менә ипине алар кайтышка пешереп куям инде. Нинди ул әнинең ипие, Лилия? Әнинең ипие, ул кибет ипиеннән
күпкә үзгә, аңа бит әни бөтен йөрәк җылысын кушып, бергә тәмле иттереп пешерә. Ул искиткеч тәмле булып чыга. Без аны инде пештән чыкканын 4 күзләп көтеп торабыз. Аннары шуның бер-беребездән ашыга кетердәгән башын кибән башын кисеп, шуңа май жагып, тәмле иттереп, бергә утырып, менә шу түгәрәк өстәлләр артында утырып, бергә чәй эчәргә яратабыз. Дәвәнинең үзенең фирменный иписе белән ала. Мен үзем ипи вообще ашамын. Ипи ашыйм, только даванникны. Кибет ипиен ашамын. Аны башка төрлечә пешерелгән ничектер. Бик тәмле дәвәнинең. Чөнки дәвәнинең иписе бик тәмле һәм файдалы. Кибән башы гадәттә гаиләдә баш кешегә эләгә инде ул. Гаиләдә кем баш икән, Гөлсин апа? Гаиләдә ир баш инде, Расих баш, мин муен. Баш бит бәрбер муен каясы кабырылса шунда бурыла. Яши башлаганда да шулай идеме? Аллага шөкер. Безнең ул бу хатын кыз ише, бу ирләр ише дип тормый, нәрсәгә булышалар, бөтенесен дә булышаларны белгәннәр шөкер. Шуңа күрә субханалла. Тормыш көйле барсын өчен икеңнең дә бер җирдә булуы кирәк бит әле. Менә ул яктан Гөлсин апа белән яши башлаганда ничек иде? Һәм менә хәзер ничегрәк? Без хәзер дә шулай, элек тә шулай бик тату, бик әйбәт яшәдек. Икебез дә Аллага шөкер бер-беребезне тыңлап, бер-беребезгә булышып. Гел татугына булмагандыр инде Расих абый. Гел матур итеп кенә сөйләмик инде. Табак савытта шылтырамыйча тормый. Авылда булгач бит инде төрле вакыты була, ашу чыккан вакытта була, әйтеп җибәргән вакытта була. Андый вакытлардан, ситуациядән ничек чыгадырыгыз? Ничек чыгадырык дип инде. Күбрәк дәшмәскә тырышасың инде. Бер-беребезгә инде теге итеп инде алай зурга җибәрмәскә тырышасың бит инде. Бер-бер аннары инде кичкенә шундый тавышлар булганда, үзебезне җайлап бер-беребезгә дәшәдерик инде, Аллага шөкер. Тормыш булгачыннан төрле хәлләр дә була. Ашуланган вакытлар да була. Ул вакытта инде ашуынны басасың. Ничек итеп басарга икән ул ашуны? Чыгып әзрәк җылап таласың. Ашуың килгән вакытта, менә ничек булай дип әйттем соң мин дип. Аннары 1-2 сәгать сөйләшми җиргән буласың да, кая барасың? Сөйләшәсең, рәхәтләнеп. Ул да сөйләшә, мин дә сөйләшә. Ир белән хатын үпкәләшсә дә озак тора алмый. Ачуларны артка ташлап, гөрләшә башлый икән. Бу сыйфат балаларга да күчкән. Үз гаиләләрендә дә алар кинә тотып йөрмиләр. Менә шул ягы миңа кыенрак. Хәләлем хайран гына сүзсез яши ала дип уйларын уртаклашты Нияз. Кавышкан чакта сизмәгән идем дип елмая. Аларның танышулары да бик кызыклы. Рәйсәнең кыз туганы шушы авылга, күрше нигезгә килен булып төшә. Рәйсә шахид кыз, Нияз кунак. Мәхәббәт җепләре тиз үрелә. Бәрәкәтле туй була ул. Шушы мәҗлестә күрешкән 5-6 пар гаилә кора. Гафу үтенә беләсеңме? Итәм. Мин Юк, гафу итү белән гафу үтенү икесе икән әйбәт. Гафуны мин күбрәк үтенәмдер әле, наверное. Потому что мин сөйләшмичә тора алмыйм. Тормыш иптәшин ашу килгән вакытта просто мин белән сөйләшмим. Мин нишкә җирне табып алды да просто сөйләшми. И миңа шуннан да авыр юк инде. Шул сөйләшмичә җөрүе бер көн ярым. Мин инде киләм дә сөйләшә башлыйм. Ләкин гафу ит дип әйтә белми. Юк. Ул менә сөйләшә башлавы шунда ук булырга мөмкин. Но менә гафу итне бик авырдан әйтә. Үскән вакытта әтидән нинди тәрбия күреп үстегез? Әти инде ул колхозда эшләде, бензовозда, иртә белән чыгып китә. Әни заводта эшләде, комызда. Алар инде сәгать 6-да чыгып китәләр, кич белән 5-ләрдә, 6-ларда кайтып җитәләр. Менә шулар кайтышка, например, җәйкен инде ул Чубутау бакчада бәрәңге чубы безгә эләгәдер. Утын кисәдер, утын ташулар,
Балалар тәрбиясе турында бәхәсләшкән вакытлар буладыр име? Yok, алай булмады бер кашанда. Балаларыбыз турында әйтәм ки, балаларыбыз биткә кызыллык китермәделәр, бик акыллы, бик әйбәт булдылар, аларны биргән шәкер. Ир бала бит инде ул шуграк була, кыз бала, икенче төрлерәк була тәрбиясе. Барбер менә мәктәптән тәртип бузып кайткан вакыты булса, нинди сүзләр әйтеп акылга китерәсез? Дириегез Минем вакытта. шыбык торадыр инде, шыбык. Матша һәр вакытта шыбык торадыр, шуны белән куркытып алыр. Булай кул белән айтып бәреп иткән булмады бер кашанда инде. Матчадан шыбыкны төшкән чагы буладыр име соң үзе? Буладыр инде. Буның өчен Аты кайсыта санмамыйлар бит. Я алар бит менә аралар эшкә инде. Кайсыта эш кушкаш тыңламыйлар да бит инде. Шунда зирәген электр баласы. Безнең әтинең, әйтим инде. Безнең әтинең баудан үрелгән менә калын бавы бар иде. Шуны белән куркытадыр ия. Бер кайчанда безгә сукмыйдыр ия кат иттереп. Мине ике аяк арасына электрип куеп, арт ягыма суккан кебек иттереп, Рәвешен китерәдер инде әйе. Ну, ансыз булмый. Әтиянең каты кулы да төшергән может, баштан да сыпарга может кирәкле вакытта. Менә хәзер без аны аңлыйбыз, үзебезнең балаларыбыз булгач, без аларга үпкәләмәдек. Аллага шөкер, менә шулай тәрбияләп үстергәннәр өчен без аларга мең рәхмәтле. Бүген балалар тәрбиясендә бәхәсләшкән вакытларыгыз буламы? Чөнки шыр бүтән бит инде. Балалар башка төрле вазгыятьтә тәрбияләнә, без үскәндәге түгел. Булды инде менә әлеге дә баягы шул көрәш буенча да, ул бит инде спорт булгач, аның травмалары да була. Менә дөресен әйткәндә, бер Сабантуйда, үзебездә Сабантуйда Ылы малай аягын авырттырды. Тормыш иптәшем озакка уйлап тормады, аның биттеге берсе сүлпәнләнә башласа, аның урынына икенче әйбер килә. Тормыш буенча шулай ул. Ул аны әйдә баянга. Хоп, без аны баянга алып китте дә. Менә хәзер ул бик матур дип баян уйный. Син уйный беләсеңме соң? Әти безгә менә әйтеп китәдер, иртә белән эшкә китә бит инде. Менә шул өлешне өйрәнегез. Biz indi iğrenip karıyoruz. Может, теге әзрәк кенә өйрәтү ысуллары да дөрес булмагандыр, шуңа күрә мин алып китә алмадым. Ну, бик каты уйныйсым килде минем баян. Мин баян уйнаган кешегә исләрем китеп карап торам инде миңа. Кызыгып, кушылып җырлыйм мин аларга. Ну, менә миннән булмады. Аллаһка рәхмәт. Балаларын таләпчәнлек һәм ярату белән үстергән Расих аганың тәрбия чаралары оныкларына да үтемле. Гаип кыйыкларын кисәтеп куя, шул ук вакытта үсендерә дә. Нәрсәләргә өйрәтә алар сезне? Биергә дә өйрәтәләрме ни? Ну, өйрәтмиләр инде, ну бийтәләр. Ничек итеп бийтәләр алар сезне? Давайте гармунда уйный, мин биим. Давай карап тора. Эштә дә шулай бийтәләрме соң? Эшләгәндә үзебез биеп йөрибез. Илназмада нинди эшләр эшлисез? Без күбесенчә малайлар инде хайваннар белән булышалар, кызлар Лилияна бакчада дәванигә булыша. Без пешәне алып кайтабыз, хайваннарны алып кайтабыз. Менә шундый эшләрне эшлибез. Бик каты тәрбияләмиләрме соң? Тегеләй итәргә ярамый, булай итәргә ярамый дип дәвәти малайлардан. Бик каты түгел инде. Кирәк вакытында әйтә алалар, кирәк булмаганда әйтмиләр. Ата-ана өчен балаларының уңышлары ул икеләтә шатлык. Сезнең балаларның киенешләре дә буладыр, сөенечләре дә буладыр. Ничегрәк тәэсир итәсез, ничегрәк кичерәсез? Горурланам дип әйтә алам. Чөнки аларның үзләренең уңышлары бик күп. Көрәш буенча да медальләре, беренче урын алганнар, аның бүләкләре, һәрбер бүләк алып кайтуына әтим мин җиңдем дип әйтүгә ул безнең өчен бәйрәм шикелле. Үзләре мәйдан тоткан батыр буларак, Нияз да, әтисе Расих агай да балаларының уңышлары тәмен аңлап сөйлиләр. Гаиләдә балаларның иҗатта үсешләре өчен без менә тугаем бик күп көч кертәбез. Мин мәсәлән эштән соң бит инде аларны музыка мәктәбенә йөрттем. Нияз инде ул безнең финанс яктан
безне карап тора торган бит инде мин шундый иҗади яктан. Һәм инде менә безнең балаларга көч бездән генә түгел, дәватисеннән дә бик күп көч керә. Һәрбер концертын, һәрбер чыгышларын бер кайчан да калдырмыйбыз. Без генә түгел, хәтта дәватиләргә дә без инде концертларга билет алып, алар белән бергә барабыз. Һәм менә алар сәхнәгә чыккач, менә ничек чыгып басалар, кирип киткәнче безнең менә ничектер менә күздән яшь кипми. Без менә горурлык хисе белән аларны карап утырабыз. Хафизовларның гаиләсендә оныкларның сөйнишләренә дә, балалар, кияү киленнәрнең шатлыкларына да тигез куана әтияни. Бу гаиләдә килен кияүне бүлеп карау юк. Барысы да үзләренеке, газиз. Барысы да тигез, Аллаға шөкер. Кыз, кияү, килен дип айыру юк бездә, Алланың биргән. Килен кияү дип айырган вакытлар булмыймы? Юк. Біз бергә салып бөтенесен решать итәбез. Балалар дип сөйләгән. Балалар дибез. Килен кияү димибез, балалар кайтты, балалар кайта. Абыйларның балаларында, безнең балаларында тигез күрәләр. Минем тормыш иптәшемне дә, абыйның тормыш иптәшен дә тигез күрәләр, Аллага шөкер. Ике якта да шулай менә минем үземнең кайната әти, кайнана әниләрендә нәкъ шулай ук тигез күрәләр. Ул шуның хәтле рәхәт күңелгә. Тормышта бергә менә шулай татулыкта яшәү өчен мәхәббәткә корыла микән гаилә, әллә күбрәк хөрмәткә микән? Ничек уйлыйсыз? Мәхәббәткә дә, хөрмәткә дә инде. Барысы да икесе дә кирәк бит инде. Бер-беренә хөрмәт итү кирәк, бер-беренә ярату, булышу кирәк. Гөлсинә апайга яратам дип әйтәсезме соң хәзердә? Әйтәм, ничек әйтмәскә? Яраткыч яратам дип әйтәсең инде. Әйтәм, Аллаға шөкер. Үзе әйтәме соң? Сирәк минәк әйтә. Гаилә күбрәк мәхәббәткә корыламы, әллә хөрмәткәме? Мәхәббәт ул менә иң беренче очрашып йөргән вакытларда мәхәббәт, күзләр томанлана, бер нәрсә дә күрмисең. Һәм инде менә тора башлагач, аннары инде башлана бер-береңә карата хөрмәт. Күзләр ачыла. Күзләр ачыла, аның инде минус якларында күрә башлыйсың. Бу булайрак икән, мин моны булай итеп эшлим әле дип әйтәсең инде. Бер-береңә карата мөнәсәбәт күренә балалар тугач. Балалар тәрбиясендә менә балаларга күбрәк игътибар бирә башлыйсың, иренгә игътибар әзрәк була. Ул инде әйтеп куя. Менә аннан соң инде менә әкренләп барсына да менә шулай үзебезнең хаталарда ирәнеп, хаталарны танып, менә шулай итеп бер-береңә карата хөрмәт белән яши башлыйсың. Мәхәббәт ул менә шул кияүгә чыкканда. Аннары инде менә шул мәхәббәт белән хөрмәт аннары үрелеп баралар инде бер-берсенә. Гөбәдиябез әзер, хәзер мишкә тагабыз инде. Тәмле булып пеш. Әни, коронный слово нәрсә дип әйтәсең әле син? Минем битемә кызыллык китермә. Шулай дип, шулай. Менә ул миңа да күчкән. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Минем битемә кызыллык китермә, тәмле булып пеш дип дә шулай. Нәрсә дә шулай дип әйтәм. Гөлсинә ханымның фирменный урысча әйткәндә, татарча әйтсәк, иң кәттә, иң тәмле итеп әзерли торган ризыгы Гөбәдия өлгерде. Кода белән кодагый да килеп җитештеләр шушы табынга, әлхәмдүлилләһи шөкер. Инде сөйләшүебезне гаилә кыйммәтләре турында дәвам итәрбез дип өметләнәм. Гаилә кыйммәтләре дигәндә иң тәүдә без нәрсәне күз алдында тотабыз икән? Расих абый. Югалып калды әле бераз. Татулык, тынычлык инде. Бөтен туганнар белән Бөтен туганнар матур итеп утыру, яшәү инде. Сезнең менә үзегезнең гаиләдә менә шулай бергә җыелгач, я җыелгачмы, әллә инде менә теге нидер бер эшкә җыелгачмы, бармы шундый традициялар? Бары тик сездә генә булган, гореф-гадәтләр. Инде менә балалар кайткасыннан без инде яратабыз. Шушында диванга утырып, балаларның хәнәләрен каныга, алар безнең кайсы баянда уйный, кайсы бие, кайсы нишли. Менә деваталар аларга баянда уйнап чыгып бәрә дә, без инде куллар чабып, Лилияны кичкенә вакытта чәчәкләр алып килеп бирә безгә. Шуннан Лилияны чыга дип үз әйтә дә, Лилияны чыгам да уртага, деватасы уйный башлый да. Җырлап бетергәчнән без чәчәк ыргытабыз, как будто сәхнәдә. Концерт куялар инде. Концерт куялар. Концерт белән генә түгел, ул бит әле көндәлек тормыш мәшәкатьләре дә була. Менә аралашкан вакытта Гөлсинә ханым әйтте.
Безнең кияүбез дә бик уңган. Улыбыз кебек, бөтен эшләрне сүзсез генә, күп сөйләшмичә генә эшли дә куя дип. Илшат менә шулай сүзсез генә, тыныч кына, матур гына итеп яшәү өчен иң тәүдә нәрсәгә таянырга икән? Бер-береңне дөрес аңлау кирәк тә инде. Бер-береңне дөрес аңлап. Дөрес аңламаган вакытлар буламы, Илшат? Андый вакытлар булган юк әле. Һәр вакытта бер-беребезне аңлап, бергә хәрәкәтләнәбез инде. Рәйсә менә җыйнган вакытта тагын бер җөмләгә игътибар иттем. Безнең әни бик хисчән инде ул диде. Үз әниемнән аермалы буларак, минем инде икенче әнием, ул чынлап та менә бик җаваплы карый бөтен әйбергә, һәм инде менә ул бөтен нәрсәне менә шулай йөрәге аша уздырып, ул инде берәр бәйрәм буласы булса, кунаклар киләсе булса, ул инде бер атна алдан инде йоклый алмый, әзерләнә, ул инде аны җыештыра, моны җыештыра. Әти инде безнең әни янында биеп кенә йөри инде ул. Эш булганда да күп вакытта безне көтеп тормаска мөмкин алар. Без инде кайткач әйтәбез, без бит кайтабыз, без бит инде булышырга дип кайтабыз. Эй, сез кайткач та сезгә җитә әле анда эш, сездә бит инде эштән кайтасыз, сездә эшләп кайтасыз дип, менә шундый тынгысыз җан алар икесе дә. Сезне борчымаска тырышалар инде. Безне борчымаска тырышалар, ул инде 100% шулай. Икесе генә бер бакча бәрәңгене алганнары бар инде. Дөресен әйткәндә. Ачуланасыздыр инде анда вакыт. Нинди. Эшли алганда эшлибез инде. Ике як әти, әни дә менә шундый менә. Кодагыйны сөйләтмәсәк дөрес булмас инде бу. Менә яшь гаилә вакытында бит инде ул төрле вакыйгалар булырга мөмкин. Кайнаган вакытлары да була яшьләрнең, шуларның температура бер төрле генә торсын өчен Хода белән кодагый ничек хәл итә иде? Һәм хәзер ничек? Балалар алай бик артык килеп, зарланып нитмәделәр, Алланың биргәненә шөкер. Балаларның берсе дә андый гадәтләре булмады. Монда бит әле иң катлаулысы абзыйга дип уйлыйм мин. Чөнки берникадәр без аралашып алганнан аңладым инде. Үз балалары кебек үстергән. Әтиләре вафатыннан соң ике кызны канатына сыендырып. Алар әти дип үстеләр инде сезгә. Алланың биргәненә шөкер. Аллаһка шөкер, әти дип торалар. Шулай. Күп вакытта без менә андый-мондый зур сораулар булганда инде иң элек әти белән сөйләшәбез. Аннары гына әни белә безнең сөйләшкән сүзне әти инде кайсы бер вакытта әйтеп куя, мин белгән идем инде аны дип, әни инде менә сиңа әйтәләр, миңа аннары гына әйтәләр дип. Әти инде ничектер теге салкын караш белән, аяк акыл белән карый инде ситуациягә, ул инде аны дөрес итеп аңлатып бирә. Аннары ахырдан барыбер дә сез инде олы кешеләр кызым, үзегез беләсездер дип әйтә инде. Барыбер теге соңгы мине инде ноктаны безгә куярга куша иде. Шулайрак. Гаилә учагы дигәндә дә азакыгы сүзне барыбер һәр кеше үзенчә фикерләп әйтә бит әле аны. Сез нәрсәләрне күз алдыйсыз гаилә учагы дигәндә? Гаилә учагында инде менә шулай итеп балалар белән кайткач, матур итеп утыру. Балаларыбыз да белән шулай итеп дәвам итсеннәр инде гаилә учакларын. Балалар да безнең шикелле итеп, матур итеп яшәсеннәр. Нигезне тапатмасыннар самыйларны. Безгә әти гел шулай әйтәдер иде. Менә кайнатым мине гел әйтәдер иде. Ине тапатмагыз, нигезне тапатмагыз, и матур булсын. Килеп торсын тыштан дип. Шушы тыныч дөньяларда, шушылай итеп матур итеп туганнар белән, әти-әниләр белән, әби-бабайлар белән җыелып бергә тыныч тату итеп яшәү дип уйлыйм мин гаилә учагын. Гаилә учагын да яндырганда, шулай бер генә кеше яндыра алмый, бөтен кеше үзеннән әз генә өлеш кертеп менә шулай итеп яшәү. Балалар да, ир белән хатыннар да, бабайлар да, дәвәлиләр дә. Бүген юлга кузгалганда, Татарстанда, Биектау районында Сасмак дигән авылны без инде картадан карап кына белә идек. Бүген шушы җирлеккә килеп, һәрбер көннән бәйрәм ясап яшәүче Хафизовлар гаиләсе барлыгына инанып кайтып китәбез инде. Бик зур рәхмәт сезгә, шулай безне кабул иткәнегез өчен. Һәм бүген безне караган һәр тамашачының да менә шушы якты көннән гап-гади бер атна уртасымы ул, атна азагымы, ниндидер бер мизгелдән бәйрәм ясап яшәрлек
якыннары булсын иде янәшәсендә. Алар исән сау булса, дөньялар тыныч булса, әлбәттә, һәр көнебез бәйрәм булып тоелачак. Һәм бу иң тәүдә ир белән хатыннан, гаиләдән башлана бит. Шуны онытмыйк. Киләсе гаиләләрдә дә менә шундай сөенечле мизгелләрне уртаклашырга насыйп булсын иде. Нинди булыр алар? Анысын инде вакыт күрсәтер. Ә бүген менә үзегезнең вакытыгызны безгә шулай җайлаштырган өчен сезгә рәхмәтләребезне җиткерәбез. Бик зур рәхмәт. Килгәнегез өчен сау булыгыз.